Яңалыклар чыгарылыш үзешен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Ябык территория. Микрорайонда торучыларга торак пунктка кирү һәм чыгу ни өчен проблемага әйләнгән? Мәгълүмат иләк аша узачак. Татарстанда хәләл интернет булдырырга телиләр. Иң гүзәле, иң шибәре. Чаллыда Сабантуй гүзәле бәйгесенең сайлап алу туры уза. Боровецкий коттеджлары янындагы 70-те А микрорайонында яшәүчеләр ишек аларына керә дә, чыга да алмыйлар. Торак пунктта 20ләп йорт бар, кайберләр төзелеп кенә килә. Районга керү өчен 4 юл бар, әмма берсеннән дә тыныч кына узып булмый. Проблема юлның сыйфаты аркасында да түгел, ә мөлкәти мөнәсәбәтләр аркасында килеп чыккан. Тулырак безнең сюжетта. Бу микрорайонга илтүче юлларның берсе, әмма тиздән ул ябылачак. Җирнең хуҗасы бирдә төзелеш башларга ниятли. Икенчедән бу юлдан хәрәкәт итү куркынычта, грунт астында газ трубалары урнашкан. Безнең монда йөрүгә юл юк. Менә газовый труба өстеннән 12 тонналы КАМАЗлар үтәләр. Алла сакласын, бу шартласа кем җавап бирә? Икенче юлны 2 ай элек капка белән ябып куйганнар, участокның хуҗасы юк. В Росреестре имеется отдел земельных имущественных отношений. Мы писали туда заявление, вот как раз таки и перечисляли, что был на таком-то земельном участке установлен забор. Выезжали вот геодезисты, я говорю, они замеряли и просматривали общую площадь собственности земельного участка. Этот земельный участок собственности ни у кого не находится, но он все-таки огражден. То есть его обязали снести данный забор, он просто снял замок. Өченче юл йортлар төзелеше аркасында йырымга әйләнгән. Бирдә яшәүчеләр йырымга җир яки төзелеш калдыкларын салуны сорап хатлар язганнар. Әлегә җавап юк. Микрорайонга керүнең бердән-бер юлы Тукай районына караган Наратлы поселогы аша, әмма бирдә күршеләрне күрүгә шат түгелләр. И получается, ни туда нельзя, а там пост поставили, и там земля этого большой щельни, так сказать. Вот. А здесь мы городские, и нам сюда нельзя, и туда нельзя. И как хочешь, так хочешь. На вертолете летать, что ли? Через овраг не засыпают, потому что его надо было засыпать давным-давно, чтобы было, и не дай бог, пожар, скорая помощь. Никак не заехать и не выехать. 70 А микрорайонында яшәүчеләр башкарма комитетка хат язганнар. Финанс мөмкинлеге булса, юлны ремонтларга вәгъдә иткәннәр, әмма моңа кадәр мөлкәти мөнәсәбәтләрне ачыклыйсы бар әле. Гүзәл Шәһәпова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Хәрби хезмәткә чакыру барышында хокуклар бузылса, чалалары кайнар элемтә телефонына мөрәҗәгать итә ала. Гражданнарның хокукларын яклау һәм бу юнәлештә ярдәм итү максатыннан 25 майда татарстанлылар өчен кайнар линия эшләячәк. Бәхәсле мәсьәләләрне шишәргә, кирәкле мәгълүмат алырга Татарстан Республикасындагы кеше хокукларын яклау буенча вәкаләтле вәкил, республиканың хәрби комиссариаты һәм адвокатлар палатасы вәкилләре ярдәм итәчәк. Кайнар шалтыратулар иртәнге 9-дан кичке 5-кә кадәр кабул ителә. Чаллы IT паркы бизнес-инкубаторга резидентлары чакыра. Сайлап алу 3-4 июньдә узачак. Гаризаларны IT паркның рәсми сайтында 26 майга кадәр калдырырга мөмкин. 60-тан артык проект авторы бәйгедә катнашырга теләк белдергән инде. Бердән-бер таләп идея информацион технологиялар өлкәсендә булырга тиеш. Без проектлар өчен эш урыннары бирәбез, компьютер, интернет, телефония бирәбез, алар өчен кураторлар. Кураторлар проектның бөтен барышында аларны җитәкләп алып баралар, өйрәтәләр, бөтен кирәк булган әйберләр буенча булышырга тырышалар. Татарстанда хәләл интернеттагы мәгълүматның шәригать кануннарына туры килгәннәрен генә калдырырга ниятлиләр. Әлеге идея министрлар кабинетында төбәкнең инвестицион үсеш агентлыгы җитәкчесе тарафыннан әйтелде. Интернет ресурслардагы мәгълүматны махсус программа иләк аша уздырачак. Әйтергә кирәк, мондый тәҗрибә берничә мөселман илләрендә кулланыла инде. Хәләл сайтлар исемлегендә республиканың дәүләт хезмәтләре порталы да калачак. Гомдагы елның апрель аенда әлеге ресурстан файдаланучылар саны 1/1 арткан. Аеруча балалар бакчаларына түләүләрне интернет аша башкара башлаганнар. Апрель аенда 200 миллионга якын сумлык 89 мең түләү теркәлгән. Бу хакта Татарстан элемтә һәм мәгълүматлаштыру министрлыгы матбугат хезмәте хәбәр итә. Мондый үсешне халыкның сервиска карата кызыксыну арту белән аңлатырга була. Татарстан Республикасының дәүләт хезмәтләре порталында озын чират тормыйча гына тәүлекнең үзеңә уңайлы вакытында түләргә була. Түләү виза һәм мастер-карт халыкара түләү системалары, шулай ук МИР ил күләм түләү системасы ярдәмендә башкарыла. Бу хезмәткә барлык муниципаль мәктәпкәчә белем бирү оешмалары тоташкан. Система мәгариф идарәсе оешмаларының эшчәнлеген мәгълүмати яктан ачык итә. Бу ачыклык тикшерү органнарына да, ата-аналарга да карый.
Бу минутларда Шишмә халыклар дуслыгы йортында Сабантуй гүзәле 2017 шәһәр бәйгесенең сайлап алу туры төгәлләнеп килә. Анда 30-га якын кыз катнашырга теләк белдергән. Араларында укытучы, медицина хезмәткәре, КамАЗ белгече студентлар һәм мәктәп укучылары бар. Кызларның яше 18-дән 25-кә кадәр барысы да татар телен белә. Бу бәйгенең төп шарты. Жюри бүген 8 кызны финалга сайлап ала һәм алар барысы да Сабантуй тантанасында чыгыш ясаячак. Иң гүзәл кызның исеме Сабантуй алдыннан билгеле булырга тиеш. Исегезгә төшерәм, халкыбызның милли бәйрәме быел Чаллыда 8 июльдә була. Сабантуй гүзәле бәйгесенең сайлап алу турыннан видеоматериалларны сез иртәгә Chilny TV 24 каналында карый алачаксыз. Хәзер реклама. Чаллыга Кабат Удмуртия күргәзмә комплексының бөтен Россия ярминкәсе килде. Шәһәр башкарма комитеты ярдәме белән оештырылган ул ярминкәләргә 120 мең чаллы кешесе килгән. Элек саты 65-нче комплекста Эссен гипермаркеты каршында уза иде. Хәзер исә аның урыны үзгәрде. 32-нче комплекс Мегастрой яны. Бөтен Россия ярминкәсендә ниләре бар? Хәбәрчеләребез сөйләр. Бөтен Россия ярминкәсендә үзенчәлекле ысул белән әзерләнгән ит ризыклары тәкъдим ителә. Балык Якутиядән һәм Ерак Көнчыгыштан. Сөттәй ак Абхазия сырлары, баллы тәмтымнар нинди генә юк. Көнчыгыш шәрбәте, хәлвә илнең төрле якларыннан корт балы. Замёдом. Мин гел бал алам, бәләкәй балам өчен ассортимент байымында, шуңа күрә еш йөрим. Күргәзмәдә кабатланмас милли товарлар, Костромадан җитен киемнәр, җиңелчә фин курткалары, гарәп ислемайлары, үзенчәлекле көнчыгыш, чәй чәнәкләрдә алып була. Восточные блюда нравятся. Савыт сабалары бик ошый, матур, товарлар төрледән төрле. Ярминкәдә 6 айдан алып Сочига кадәр 85 предприятие һәм җитештерүче катнаша. Сату вакытлары 19-21 майда иртәнге сәгать 10-нан кичке 7-гә кадәр, 22 май көнне 10-нан 16 сәгатькә кадәр. Ярминкә 32-нче комплекстагы Мегастрой сәүдә үзәге янында эшли. Бу сезгә искәрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Мясная продукция компании Эссен поступает с лучших фермерских хозяйств Татарстана. Доставка мяса от фермерского хозяйства до полки в магазин осуществляется каждый день и к 8:00 попадает на прилавки наших магазинов. Ждем вас в супермаркетах и гипермаркетах Эссен. Собираешься ехать в Казань за новостройкой? Мы уже здесь. 19 и 20 мая распродажа квартир от застройщиков Казани. Цены от 1 050 000 рублей. Экспокама. Телефон в Казани 210 07 70. С 15 по 21 мая состоится белорусская ярмарка. Одежда, обувь, продукты питания. Отличное качество по отличным ценам. Ждем вас на площади УДК «Энергетик».